Biz indi rayон халкына, umumen bütün халыкка рухи азык, рухи байлык бере торган оешма булып торабыз. Шуңа күрә инде шушындай авыр вакытларда да үзебезнең эшчәнлекне туктатмыйча, халыкның кәефен күтәрү өчен әзме-күпме эшчәнлек алып барабыз. Бу инде әлбәттә онлайн тәртиптә бара, онлайн форматта. Үзебезнең Instagram һәм контакт челтәрләрендә төрле уен, конкурслар һәм инде концертлар алып барырга тырышабыз. Инде саклану чараларына килгәндә, без инде үзебездән башлап җибәрдек. Үзебезнең журналлар бар. Һәр көн иртән эшкә килгәндә инде халык үзенең тән температурасын үлчәп керә инде, антисептиклар белән куллана. Һәм инде һәр вакытта да маска киеп йөриләр инде. Масса күләм чараларны без инде үткәрмәскә тырышабыз. Ләкин инде айга бер тапкыр үзебезгә инде концертлар алдык. Сентябрь аенда бер концертыбыз узды, һәм октябрьдә берәү, ноябрьдә берәү көтелеп тора. Монда инде халыкны 50% гына залда җыю максатын куйдык инде үзебезгә. Һәм инде концертка кергән очракларда да маска белән кертәбез һәм антисептикларны кулланабыз инде.